Бүйік Ватан соғышында жеңінің 75 еллығын қаршылап, узған тапшыруларыбызда біз Мариэлның Суслонгер урманларында Бүйік Ватан соғышы алдынан үйретірге деп кетірілген солдатларының жафа шеккені хақында ашықлай башладық. Битарафлыққа урын юқ. Әлігі сюжет эфирға шығуға шылтыратулар башланды. Һәм біз бұл теманы дәвам етерге болдық. Сөз Лесене Садреддиноваға. То есть разговор идет о том, что это, конечно, была не случайная уголовщина, а организованная. Только когда племянник личного друга Ворошилова прошел этот ад, и отец его добрался до самого Ворошилова, Ворошилов вынужден был приехать сюда в конце 43-го года. И вынужден был приговорить к трибуналу начальника лагеря, как кого-то там из исполнителей, не знаю, где их расстреляли, но во всяком случае это судьба здешних солдат немножко облегчилась. К 44 году стали хотя бы кормить. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә минем кулымдагы китапта ул Әнәс Дәүләт улы Закировның китабы. Аның нәкъ менә бабасы әлеге җирләрдә үлеп калган. Нәкъ менә шушы китапта сез үзегезнең кадерләрегезнең исемнәрен таба аласыз. Монда бөтен ул вакыттагы Советлар Союзыннан югалган кешеләрнең исемнәре, фамилиялары. Алар нәкъ менә шушы җирдә ятып калганнар. Правда, вот некоторые из них, умершие здесь, похоронены в Казани. То есть удалось ему везти туда их, в Казань. Безгә якыннарын эзләп хәбәр салучылар байтак. Эш бара, алар истә. Арча муниципаль районы башлыгы исеменнән Суслонгер җирендә ятып калганнар рухына дуга кылып, корбан чалдыру мәҗлесе оештырылды. Без билгеле бу вакыйгадан читтә кала алмадык. Суслонгер нәрсә икәнен белеп алганнан соң, менә без инде Бөек Ватан сугышын җиңүнең 70 елынан башлап беренче хәтер тактасын куйдык. Һәм инде менә бүгенге көндә бу эшне дәвам итеп, әрвахларның рухларына багышлап корбан мәҗлесе үткәргән булдык. Шул вакытта инде менә үзебезнең республикабыздан чакырылган халыкка дәшеп, алар белән бергә менә шул корбан мәҗлесен бергәләп үткәрергә дип уйладык. Үзебез эзләү буенча гына да без менә Әтнә районы буенча 2 бабайны инде эзләп таптык. Булар дөрестән дә хәтер китабына кергәннәр, хәзерге көндә исемсез югалды дип. Бу җирләргә беренче сәяхәттән үк хатлар, шалтыратулар булды. Әйе, баксаң бик күпләрнең кадерләре әлеге җирдә дуга көтә. Инде бүгенге чарага килсәк, беренче тукталыш зиратта булды. Нәкъ менә шул мизгелдә нинди хисләр урап алганын без аңлатып та бетерә алмыйбыз. Монда һәркем үз кичерешләрен, ачышларын җиткерде. Мин бүген әйтеп бетергесез уйлар белән килдем. Сез килеп киткәннән соң операторларына шушы телевидениедән минем уйларым, хисләрем көн сайын менә шушы Суслонгердә булды. Мин шундый дулкынландым. Мин килдем нәрсә өчен? Менә шушында абыемның булган урманнарын, аның газап чиккән җирләрен үз күзләрем белән күреп кайтыйм дип. Мин әйттем аңа, мин барам, мин күреп кайтам. Онтылган кешеләрне дөньяга чыгаруыгыз өчен, бөтен дөньяга танытуыгыз өчен мин шуның хәтле рәхмәтле. Менә ясин китапларын алып килеп дугалар укырга килдем. Я Рабби, Ходаем, әтиемә дуга булып ирештен. Я Рабби, бер Аллам. Җиткерде, Мәдинә әби дугаларын да җиткерде. Ул хакта, гаиләсе хакында соңарак. Әтием, бәгърем, Аллаһ әкбәр, Я Рабби, Ходаем, сиңа барып ирештем барлык укыган дугаларым, әзиз бер Аллам. Хәзер икенче тукталыш. Анда без шушы Суслонгер лагерында туган бала, бүген Суслонгерда гомер итүче Зиннәт Сәгыйдулла улы Әхмәдуллин белән аралаштык. Бала чагы шушында узган, хәрби хезмәтен дә биредә үткән. Зиннәт аганың үз хатирәләре. Үлгән офицерларны музыкой хоронили. А солдатларны брай только от, тачанка, шундай как групп, 3-4 мәйет салынган. И просто менә. Анда зиратта бит сыра, бик югыш, прямо югышка ташлап, ком белән иттеләр. Анда
Birinchi siz kirgansiz ziyoratga. Вот. Анда bu big безобразно калдылар инде, мәрхүм рәхмәтләре аларга. Менә сез килеп дуа кылып шунда аларга әрвахлар инде алар барыбер менә шунда сез килгән, алар куанып жата. Бар бөтенесе Аллаһ Тәгалә мәгълүм. Татарстан районнарыннан 100-гә якын кеше җыелган иде. Безгә калса, бу сукмаклар суынырга тиеш түгел. Менә ни өчен Әлмәттикле Әлмәттән килергә булдыгыз? Кемнең исеме китерде сезне монда? Безнең бабайның абыйсы дик, Аллаһияров Абелкәрәм бабай. Монда вафат булды. 16 яшьтә. Аның семьясы да булмады, балалары да булмады. Ул монда югалды. Менә без алып килдек туган җиреннән туфрак монда. Туфракны салдык. Хәзер моннан да туфракны алып, үзебезнең якларга барып, төп йортлары булган урынына, Алла теләсә, туфракларны саларбыз. Каян килде ул сезгә? Сөйләп үстерделәрме сезне? Менә Әйе, миңа әнием Бизәк сөйләде. Ул инде Бөек Ватан сугыштан соң туды. 3нче тукталыш күл буе. Иң беренче корбан чалып, әрвахлар рухына дуга кылдылар. Аннан сәхнәдән бу урыннар нәрсә хәтерләгәнен җиткерделәр. Укыган Коръәннәребез, кылган дугаларыбыз, менә бүгенге чалынган корбаннарыбызның әҗерләре барып ирешсен дип, без инде шундый бер ният белән йөрибез. Һәм дә ул безнең йөрәгебезнең эчендә яна торган бер әйбердер асылда. Бүген узган юллар ишеткән хатирәләр кабат эзләнүләргә этәрә. Бер караганда монда эзләргә дә кирәк түгел. Вот заслонка от печки-буржуйки. И, конечно же, связь была телефонная. Һәр кем үз тарихы тойгысы белән монда. Бер мизгелгә ике дөнья күпре хасил булгандай хис иттек дисәк ялгыш булмас. Ә бит алар безне күзәтәләр диде шул мизгелдә Сүрия Мингатина. Чыннан да, менә әлеге агачларда хасил булган күзләр безне күзәтәләр кебек тоелды. Иртәгә дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Суслонгер, Мариэль.